2 kilo şeker verip pensiya alastırır, yanıtı dindi tanır. Ey izgi kişiler, bişun hayır birigil, balalarım üşüydər, uğranda yoqlayбыз biz. Умғы хәбәрләр менән яңалыктар хезмәте, йорт хуҗаһын үлтереп, урлағандар мөлкәтен. Милләт өчен тиземле айда кеше ашырган, яшәргесен акса кәрәк, акса кәрәк, бүгін акса кәрәк кисәгә, тәрбәйләп акса бөгөн аман калган иртәгә. Милләт өчен тиземле айда кеше ашырган, яшәргесен акса кәрәк, акса кәрәк, бүгін Yazgına прогулка. Ну-ка киләле бында, кайда китеп бараһың, кайда нимә кулында, кесәңдә булган нәмәңде, ну-ка тизрәк сыгар, әсәй акса ебәр әле, мине таланып бурдар. Квартира алдык әле бына 20 ел түләргә, түләп беткән гомер буе кала инде үләргә.